Сөембикә журналы милләтебезнең тарихы һәм киләчәге. Еллар чылбыры бәйләнешен чагылдырып, Башкаланың Татмедиа бинасы янында Сөембикә журналы әзерләгән «Тышлыкта кызлар елмая» дигән күргәзмә ачылды. Күргәзмәнең төп геройлары белән Ләлә Зәйнуллина аралашып кайтты. Күргәзмәдә Азат хатын журналының төрле елларда дөнья күргән тышлыклары тәкъдим ителә. Геройлар шул кадәр төрле: төзүче, укытучы, хәрби хезмәткәр, СССРның югары советы депутаты, хезмәт герое, дөнья чемпионы. Аларның һәр кайсы янында тукталасы, уй гамнәргә кагыласы килә. Элекке фото менә вакыт узган фотолар. Вакыт узса да шундай нурлы йөзләр, ачык елмаю, чибәрлек югалмаган. Бу үзен әлбәттә тарих. Менә минем әниләр, апалар шулай яратып укыган журнал шуннан торгандыр да инде шундый. Иң булган, иң уңган кешеләрне күрсәтеп, иң чибәр кешеләрне җыеп, үзендә күрсәтеп, аларның тормышын, яшәешен күрсәтеп. Кайчандыр Азат хатын тышлыгында чыккан ханымнарны эзләп табу редакциянең күптәнге хыялы була. Дөресен әйткәндә, бу хыял Азат хатын тышлыгында кайчандыр чыккан ханымнарны табып, аларны яңадан журнал битләрендә бирү, алар турында бирү хакында минем бу идея күптән туган иде. Без бу проектны 2020 елда башлап җибәрдек. Һәм дә инде менә шул проект дәвамында 17 геройны таптык. Ул җиңел булмады, ни өчен дисәгез, ул чордагы оешмалар, колхозлар, совхозлар күбесе хәзер бүген юк инде, хәтта республикабызның административ бүленеше дә үзгәргән. Авырак булды инде, әлбәттә, шуңа күрә барыбер без аларны таптык. Бүген безнең арада килә алдылар. 8 героебыз килде. Әлеге күргәзмә үрнәгендә хатын-кызның асылы тормыш кыйммәтләре чагыла. Менә журнал тыштылганда чыккан ханымнар ул вакытта күбесе туташлар, фамилиялары бүтән, бары бер җөмлә язылган. Мәсәлән, Тукай районы Күскәй авылында алар турында бары бер җөмлә язылган булган. Менә без алар белән очрашып сөйләшә башлагач, ул героиняларыбызны Татарстанның үсеше өчен гайят зур хезмәт башкарганнарын ачыклады. Һәм без шаккатты. Бер очраклы кеше дә юк. Күргәзмәнең төп геройлары бүген безнең арада. Әнә Азат хатынның 1976 елның апрель саны укучылары кулына Оргсинтез берләшмәсенең тәүге хезмәткәре Гөлсинә Жантимирова фотосы төшкән тышлык белән барып керә. Яшь ханым, ә үзе инде социалистик хезмәт герое. Мин заводка килдем 61 елда, совсем яшәли 18 яши. Безнең җанна надо было безгә заводны төзәргә помогать, а нараны пускать итәргә, конечно, это заводны. Без бик әйбәт помогать иттек строительләргә. Аннары 13 июльдә, 63 елда, 13 июльдә 66 елны инде заводны без пустили. Әйбәт пустили, продукцию передали, и шундан бирле завод бик әйбәт эшли. Бүгенге чарада катнашучы Наилә Гыйләҗева фехтование буенча 12 тапкыр СССР чемпионы, СССР җыелма командасы составында дөнья чемпионы. Я, во-первых, благодарить хочу всех тех, кто решился вот на такой праздник. Я когда подошла к фотографии, просмотрела всех. Первая фотография и вторичная. Вы знаете, очень трепетно. Бүгенге чарада катнашучы кунаклар арасында Фәнүсә Кадырова да бар. Ул карабудайның 16 яңа сортын уйлап табучы. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтында 40 ел эшли. Татарстан ул елларда карабудайны күбигә иде. Хәтта башка өлкәләргә дә китә безнең сортлар, без үстергән урлыклар. Шул сәбәпле мине яшь белгеч буларак организациябыздан Татар фәннәр тикшеренү институты, авыл хуҗалыгы тикшеренү институтыннан редакциягә тәкъдим иттеләр фотографияны. Сөембикә тышлыгын бизәгән хатын-кызларның һәрберсе үрнәк. Дөньяны яратып, барысына өлгерергә тырышып яши алар. Ләлә Зәйнуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.